Hürmetli tыңлаучыларым, мен бик шундай шәп урынга килеп эләктем. Элеккеге китап бите Казан шәһәренең үзәгендә Бауман урамы 19 йортта. Хәерле көн. Исәнмесез? Исәнмесез. Әйтегез әле, бүген нинди чара булачак? Менә күпләр хәтерлидер, Совет чорында монда безнең Казаныбызда иң зур китап кибете шушында иде. Урыны шушы иде. Һәм инде менә шушы минутларда инде әз генә вакыт калып бара. Менә шушы тарихи дип әйтергә кирәк урында без инде китап клуб рестораны ачып җибәрәбез. Биредә инде китап кибете генә түгел, китап кына сатып алыр мөмкинлеге түгел, ә инде ашап, эчеп, утырып ял итү урыны да булачак. Шундый кызыклы һәм барыгыз да кунакка килегез, рәхим итегез. Менә шундый кызыклы урын ачыла Казаныбызда, Казаныбызның нәкъ уртасында, тарихи урында. Биредә бит инде безнең Муса Җәлил эшләгән. Биредә Тукай клубы булган. Күренекле язучыларыбыз һәм шушы бинада типография булган. Элек бу бина махсус нәшриятләр эшләсен өчен, нәшриятләр өчен төзелгән булган бина. Менә шушында яңадан мондый китап рестораны форматында мондый ресторан ачылуы, ул һичшиксез күңелгә ятышлы булыр дип өметләнәбез. Бу бит әле безнең Казан кунаклары өчен дә менә дигән җыелу урыны. Хәзер инде Казанда менә китап укымыйлар, культуралар начар дип әйтүчеләр сирәгә йөрде, өметләнәбез шулай ук. Сегодня мы присутствуем на поистине историческом событии. Историческом событии для Казани. Сегодня открывается литературный ресторан «Китап Клаб». Bu restoran boshqalaridan narsadan ayrilib turasan. O'zinchalik narsada. Mana qo'lidagi sizga bayna chiqarsiz. Ham siz borasida o'z ko'zlaringiz bilan ko'rasiz. Для начала позвольте объявить торжественный момент открытия ресторана. Итак, почетное право разрезать красную ленточку предоставляется руководителю республиканского отдела по печати и массовым коммуникациям Свингараеву Айдару Свингараевичу, генеральному директору Татарского книжного издательства Сабдашину Айдару Камиловичу, генеральному директору гостиничного комплекса Нагай Виталию Владимировичу Бешекову. Hürmetli dostlar, alkışlarınızla şerefleniniz. Аплодисменты, друзья, между Alkışlar. Добрый день еще раз, пожалуйста, проходите в это уютное место Казани. Biz sizni Qozonning g'ashayin ham o'zgarishli o'rinlarni ko'rishga bek shodmiz. Tarixli o'rin betida bunda umrga kitob bosgan, kitoblar chiqqan. Bu bino kitobga bag'ishlangan bino. Shunga bizning bizur plaklar endi bunda kitoblar kelib qaytariladi. Olib kitoblar tanlasin, o'qisin, o'rgansin, bizga olib qaytib ketsin. Shunga o'rtaq pul topib, mana xo'jalari bilan ochib yubordik bu restoranni. Kelajakda yo'lolmish endi uchrashuvlar o'quvchilar bilan uyushtirib, yozuvchilar yig'ilishida majlislar, belgilar o'zgarib, shunday xalq yig'iltirgan bizni madaniyat shaklarini o'z yig'ib qabul etgan bo'ldi. Медиа акционерлык җәмгыяте продукциясе сездә бер кая китеп булмый журналлар, газеталар, менә открыткалар, алар да монда Бауман урамында үзенә урын тапканнар. Birinchi чиратта bu bizning татар китабын, татар халкын популярлаштыру өчен. Чөнки элек шушы урында матбугат йорты иде, ул янып тора дигән. Шуның белән Кысаданың тарихы истә калырга сакланырга тиештек саныйм. Нинди тәэсирләр менә бу урынга килгәч? Бик рәхәт, чын татар мөхите инде Татмедиа бинасында аста әдәби кафе бар бит безнең. Аның да ачылуына шул кадәр сөенеп йөргән кешеләрнең берсе, чөнки ишек төбеннән инде укымышлы зыялы бинага кешеләр арасына килеп кергәнеңне тоясың. Ә менә бу Бауман урамында мондый йортның булуы, ул замана яшьләрен тартыр өчен дә бик яхшы күренеш дип әйтәм. Devamlı bulsun, эшли торган булсын. Бу бит үзебезнеке, бу рәхәт бит инде. Салават күпері.
Дом печати на протяжении многих лет был центром притяжения литераторов. Работали в редакции газет, журналов и в целом татарской творческой интеллигенции. Здесь же проводились легендарные встречи творческого клуба «Тау». Şairler, yazışma eteleri işlaşmalar bulunacak, mevsimde kuşlar, memlede dolaşırlar. Ben bugün günde bizim şey anlamında yazışıp, işlaşıp, kitapları prezentasyon ustalarına durum buldu. Biz bugungi kunda kitobxona habat uyati turida ham yangi formalarni, yangi yo'llarini topib turib ishlashamiz. Mana shu shunday formatning birisi u restoran formatida kirib, shay qahva ichib, silashib, oralashib, do'stlarim bilan, tanishlarim bilan shu shunday ishlovchi adabiyotning nishkaliklarini bilgan kishilar bilan oralashib, agarda vaqtni matbuotga qo'zdirish mumkinligi bor ekan, menga qolsa bu bitta yaxshi yo'l. Hem şunu aytasım ki, bunda biz türlü şaralar da uzduralabız. Bu edebiyat meydanı, yaş yazıcılar, ülken yazıcılar bilen birge, türlü kişiler uyuşturup, algata başlayıp birge, matur ettirip yaşarga yazsın. Bu майдан келген қонақтарны менә шушындай экзотик ризыклар белән сыйладылар. Bu kitap gibi de bizim birçok büyük ediplerimizden, büyük şahıslarımızdan izleri saklayıp, Musa Celil'le öyle bunlar, Fatih Kerim'le öyle bunlar, Hasan Tufan'la öyle bunlar, Sivat Akim'le öyle. Ve bugün o da rahmeti Cumhur'a konusunda Cumhur'a gününü hayırlı haber konuda da olsa bizden tarihi medeniyet tarzına bu elbette elektriğe revuşunda olmaz. Her zamanın bu ihtiyacı diyende çok göre biz bu kitaplı restoranını barbat işler, bizim haber devleti işler.